أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram musulmon qardoshlar. Bugungi kunda bek ko'p turli treninglar bor. Mana shu treninglarning birisi kishining shaxsiyatini o'stirish uchun yo'naltirilgan. Lичностный рост deymiz endi. Ya'ni kishini turmushga boshqacha qarorga iratalar, o'ngishga erishishga iratalar. Ham shu o'ngishga erishishga iratganda kishiga аңлаталар. Кешенең кулына акча тоттырып кына аны уңышка ирештереп булмый. Бүген ул акча бар, иртәгә син аны тотып бетерәсең. Ягъни кешене шушы акчаны эшләргә иретергә кирәк. Яки акчага ия булганнан соң бу акчаны дөрес итеп тота белергә иретергә кирәк. Һәм башкасы. Шулай ук инде дөньяда яшәгән вакытта сиңа нәрсә ярдәм итә? Кеше белән аралашканда яки уңышка ирешергә шул ук нинди ярдәм итә торган әйберләр, ысуллар бар. Дөресен генә әйткәндә, бу тренингларның әлбәттә файдасы да бар. Кемгәдер бәлки зыяны да бардыр, буш сүз сөйләп йөрүчеләр дә бардыр. Әмма бу тренингларның бөтенесе дә бар безнең динебездә. Мәсәлән, шушы дөньяда уңышка ирешәсең килсә, дөньяда гына түгел, диндә хәтта уңышка ирешәсең килсә. Шулай ук бу дөньяда син тапкан яки җыя алган, үзләштерә алган иң яхшы хәзинә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үч әйберне әйтә. Менә шушы үч әйберне үзеңдә булдыра алсаң, дөньяда да, динеңдә дә уңыш булыр ди. Нәрсә соң ул? Беренчесе калбун шакир. Рәхмәтле йөрәк. Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булган, кешеләргә рәхмәтле булган йөрәк. Рәхмәтле дигән сүз ул бик тирән мәгънәгә ия. Ягъни, син кешеләр белән аралашкан вакытта аларга карата рәхмәтле. Син алардан өмет итмисең, ә алган вакытта кайтарып бирәсең. Яхшырагы, игелеклерәге белән. Сәлам бирсәләр, сәламгә җавап бирәсең. Йылмасалар, йылмаясың. Я булмаса, үзең башлап йылмаясың. Кешегә яхшы теләкләр телисең, яхшы хисләр кичерәсең. Кешеләр белән дөрес итеп дуслашасың. Ул гына да түгел, син Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле. Аның биргән нигъмәтләренә. Әз генә бирде икән, син шуңа да рәхмәтле. Синең берәр җирең авырта икән, икенче җирең авыртмаганга рәхмәтле. Бүген дөньяга уяндың, күзеңне ачтың икән, син аңа рәхмәтле. Бу нәрсә дигән сүз? Бу синең кәефең яхшы дигән сүз. Күңелеңдә ачу юк, көнләшү юк. Күңелеңдә кемгәдер нәфрәт юк. Кемнедер син гаипләп йөрмисең, һәм менә шушы хис кичерешләрең синең дөньяга таралачак. Синең белән аралашкан кеше моны һич шиксез сизәчәк. Һәм әлбәттә кешеләр сиңа тартыла, сине ярата, синең белән аралашырга телиләр. Алар синнән юмартлык күрәләр, ярдәм күрәләр, һәм шул сәбәпле үзләре дә сиңа шуның белән кайтарып бирәләр. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Лисанун закир." Аллаһы Тәгаләне искә ала торган тел. Тел бу дөньяда бик зур уңышларга ирештерә торган әйбер. Әйтәләр бит әле, язык да Киева довел диләр. Ягъни тел яки башка телне белү, шушы үз телең белән дөрес итеп сөйләшә белү сине ерак җирләргә кадәр алып бара. Ягъни күп эшләрне эшләргә ярдәм итә, күп кешеләр белән аралашырга ярдәм итә. Димәк, син югалып калмыйсың бер каяда. Әгәр дә син дөрес сөйләшә белсәң, сүзләреңне сайлый белсәң, синең телеңдә матур сөйләм булса, менә бүгенге көндә дә кайбер блогерлар бар, видеолар төшерәләр телевидениедә яки интернетта. Һәм дә инде комментарийларны караган вакытта анда язылган: "Менә ничек матур сөйли, бер сүгенү сүзе юк. Кара әле, дөрес сүзләр куллана һәм башкасы шундый сүзләрне әйтәләр." Ягъни тыңлап торган кешегә рәхәт. Ә бит син менә шушындый матур тел белән килеп берәр эшеңне эшләсәң, кешеләр белән аралашсаң, сиңа юллар ачыла башлый. Синең шушы телеңгә карап, синең белән дә шулай ук аралашалар. Һәм сиңа ярдәмгә баралар. Синең эшләреңне эшләргә шулай ук булышалар. Ә инде моның өчен телне чистартыр өчен беренче чиратта Аллаһы Тәгаләне искә алырга кирәк. Чөнки сүгенгән вакытта да белеп тор, Аллаһы Тәгалә ишетә аны сүккәнеңне, димәк сүгенүдән тыеласың. Аллаһы Тәгаләне искә алып, аңа рәхмәт әйтеп, матур сүзләр, зикрләр әйтеп йөрисең. Шулай ук динебез кушкан сүзләр белән
Динебез өйрәткән төсле син шушы телеңгә хуҗа буласың. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Сөйләсәң яхшы сүз сөйлә, яки дәшмичә тор" ди. Димәк, шушы телеңне кулланып, син дөрес итеп кулланып, гайбәт сөйләмисең, кеше сүзе йөртмисең шулай бит. Һәм инде менә бу үз чиратында сиңа дөрес итеп телеңне кулланырга ярдәм итә. Һәм инде күп юлларны ача, һәм күп эшләреңне эшләргә булыша. Өченчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Зәүҗәтун салиха", яхшы хатын ди. Менә шушы яхшы хатын дигәндә дә, чыннан да кеше аңлап бетерми, ирләр аңлап бетерми. Яхшы хатынның ни дәрәҗәдә ярдәмчел булуын. Әгәр дә акчаң күп булса, ул акчаңны әрәм-шәрәм итми, кеше көнләшерлек итеп күрсәтми. Әгәр дә акчаң әз икән синең, ул зарланмый, синнән таләп итми, үзе ярдәм итеп тора сиңа. Булмаган әйбереңне бар итеп, иләреңне җыштырып, шушы тормышыңны кыра яхшы хатын. Яхшы хатын ул синең турында яман атыңны сөйләп йөрми, ярдәм итә. Әгәр дә инде берәр нинди начарлык кылып җибәрсәң, шул начарлыгыңны төзәтеп җибәрә. Менә шушы ул яхшы хатынның, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм аның ярдәме бик зур. Бүгенге көндә кешеләр матур хатын алырга тырышалар. Әмма матурлык иртәгә бетә. Әмма хылкы, картлыгы кала кешенең. Шуңа күрә дә яхшы хатын дигәндә тәрбияле, хылкы дөрес булган менә шушындай хатын алыгыз ди. Менә бер караганда монда акча турында сүз бармый. Моннан алтын эзләгез, шул алтынны тапсагыз, бөтен әйберегез булыр дигән сүз юк. Монда хәтта сәламәтлек турында да сүз юк. Чөнки сәламәтлекне син сайлап ала алмыйсың. Әмма менә бу өч әйберне бөтен кеше үзендә булдыра ала. Әгәр теләге булса, ымтылышы булса, аңлавы булса. Менә әгәр дә шушы өч әйберне булдырсак, мөхтәрәм кардәшләр, тормышларыбыз да башка якка үзгәрер иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.